бер генә кеше бер нәрсә эшләп булмый. Да, бер генә кеше бер нәрсә эшләп булмый. Мин инде монда үзем менә теге оештыручы буларак инде менә бер яктан теләүче кешеләр бар, бер яктан бу эшне хуплаучы кешеләр бар. Менә әле без быел яңа гына җирлек башлыгы белән сөйләштек тә, әйтегез, менә 3 көн авылда ясыйбыз субботник. 27-нче, 28-нче, 29-нче апрель көнне без бөтен Татарстанга тараттык шундый йыгылан. Менә кем кайтала, да бер генә көн ясасаң, мәсәлән, кемдер анда Чаллыдан, Әлмәттән, Нижнекамскидан, алар кайтмаска да мөмкин. Без авылда 3 көн ясадык субботник. Зәра кызык булды ул. Беренче көнне стадионны біз җыештырдык. Безнең анда ял паркы бар иде. Авыл халкы да бик күп килгән иде. Ул көнне кайтучы кешеләр күп булмады. Ул көнне авыл кешеләр, беләсезме, самоварлар күтәреп килгәннәр. Прямо шунда урам кырында самоварлар куеп чәй эчтеләр, пироглар алып килеп, анда пылаулар пешереп. Ул субботник булмады, ул ниндидер бер бәйрәм булды. Авылның бердәмлеге бит инде. Мин анда ике кулымны булап кайттым гына инде. Бит инде анда мин кайтып бер үзем генә нишләм. Авыл кешесе авылда гомумән аларда мондыйга запрос бар, аларда мондыйга таләпчәнлек бар. Икенче көнне кайта башладылар шәһәрләрдән кешеләр. Алар инде күбрәк кайттылар зиратка. Зиратларны бит, менә татар зиратларының бит шундый бер кимсезлеге бар. Мәсәлән, христиан зиратларында аларның әтияни көннәре бар. Алар җыештыралар зиратларны. Бездә бит андый көннәр юк. Теге мәҗбүри булмагачтан кайбер зиратлар, кайбер каберлекләр ташландык хәлдә ята. Аларны бит инде бер җирлек башлыгына җыештырып бетерә алмый. Авыл халкы бердәм булып җыештырмаса, зиратларны гомумән тәртиптә тоту мөмкин түгел. Менә без бит әле сөйләштек, мәсәлән, менә ниндирә 9 бала тапкан, аның зираты шунда тора, аның зираты 9 ел җыештырылмаган. Андыйлар да бар. Андыйлар да бар бит. Аны бит инде, мәсәлән, сез 9 бала икән, ел сайын кайта алмагызсагыз, чиратка салыгыз да, 9 елга бер кайтыгыз да, җыештырыгыз. Күреп китерсез авылдашларыгызны да, күреп китерсез авылыгызны да. Савабы да булыр. Савабы да булыр, шунда. Күңелегезгә бер җылылык та алып килерсез. Менә 2-3 көнне бик күп кешеләр кайттылар зиратларны җыештырырга. Гомумән бу чараны без хәзер инде башка авылларга да, менә Якташлык аша, нинең Апас районының башка авылларына да таратмакчы булабыз. Шундый үрнәкне. Һәм инде үзебезнең авылда да моны ел сайын кабатларга дип торабыз инде. Бу инде беренчедән әллә ни 3 көн буе җыештыргач Болгар авылы бигрәк пешрәк икән дигән сүз түгел ул. Юк, әлбәттә. Шуның хәтле туздырганыгыз икән дип. Ләкин авылны, менә өйне ел сайын ничек юабыз, ничек җыештырабыз, авылда да авылны ел сайын тәртиптә тотырга, үләнен чабырга, үскән агачларын кисәргә, зиратларын тәртиптә тотырга кирәк. Һәм моны авыл халкы бердәм булып эшләмәгәндә, авылны беренчелектә саклап булмый. Бу һәрбер авылга кагыла торган проблема. Әлбәттә, аннан соң авылга кайтып күргәч күрәсең бит инде аны. Булай да, без бит инде бөтенебез менә зарланабыз. Ой, авылда юл юк икән, су юк икән дип. Каян килсен инде анда? Аны бит инде авыл кешесе генә ясый ала. Аннан соң юлны бит инде аны, мәсәлән, аны бозучы булмаса, ясаучы да булмый. Аны ясагачтан инде кемдер, мәсәлән, кайтып китә, күреп китә, анда кемнеңдер ярдәме була, анда мөмкинлеге була. Кемнеңдер, мәсәлән, кемдер ул инде бөтен кеше дә анда акча чыгарып бирергә тиеш дигән сүз түгел. Кемдер, мәсәлән, анда физик кеше белән булыша, кемдер матди ярдәм белән. Хәтта бу күреп китә, күреп китсә, ул уже бер фикердәге единомышленник була ул.